Хәерле көн исәмез, хөрмәтле коллегалар. Без чираттагы матбугат очрашуын башлап җибәрәбез. Һәм аның бүгенге темасы "Күперләр янганда" дип аталган татарча тулыметражлы яңа фильмны тәкъдим итү уңаеннан оештырыла. Һәм безнең бүгенге спикерлар: Дамир Данил улы Натфуллин, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, шулай ук "Күперләр янгында" фильмы режиссеры Ника Перек һәм фильмның сценаристы, драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе һәм язучылар берлеге әгъзасы Раушан Шәриф. Дамир Данилович, иң беренче булып сүз сезгә. Гомумән бүгенге көндә татар кинематографы ни хәлдә, башка нинди кинолар төшерелә һәм менә без җыелган әлеге кино хакында да берничә сүз әйтсәгез иде. Хәерле көн, мөхтәрәм матбугат конференциясында катнашучылар. Татарстан Республикасы мәдәният министры исеменнән сезне барыгызны да сәламлыйм. Әлбәттә, бу ел безнең кинематография ягында, кинематография юнәлешендә зур ел, мәгънәле ел дип әйтеп китәргә була, чөнки бу ел иң беренчедән безнең Татарстан Республикасы кинематографиясына, татар кино җәмгыятенә 100 ел тулды. Һәм әлбәттә, бу ел бу дата белән сәбәпле чаралар гаять күп. Һәм әлбәттә, безнең кинематография тарихы ул гаять зур һәм безнең горурлык хисләре дә кайвакыт тудыра. Әлбәттә, аеруча менә соңгы елларда безнең фильмнар федераль мәйданчыкларга чыга башлады. Без аны барыбыз да күрәбез һәм беләбез. Һәм әйтеп китәргә кирәк, безнең бу ел 20нче тапкыр кинофестиваль узачак. Һәм сез ишеткәнсездер, фестивальнең исеме үзгәртелгән. Ул Алтын минбар дип аталачак. Һәм әлбәттә, хәзер вакытта 400дән артык заявкалар килде бу кинофестивальгә. Һәм ул узачак безнең сентябрьнең башында. 50дән артык төрле илләрдән килгән хәбәрләр дә бар. Алар катнашалар безнең бу фестивальдә. Һәм әлбәттә, Татарстан кинематографиясе дип әйткәндә, безнең иң беренчедән без безнең язучыларга, безнең режиссерларга игътибар итәбез. Һәм әлбәттә, бүгенге матбугат конференция эчтәлеге, төп темасы ул менә яңа проект. Һәм әлбәттә, без үзебез ягыннан бу проектка бездән торган ярдәм ясарбыз дип ышанып калам. Чөнки безнең республикабызда бөтен районнарда диярлек бу фильмны реклама ягыннан, аны постпродакшнны ясауда без үзебездән торган бөтен ярдәмне күрсәтәбез. Һәм әлбәттә, синопсис белән мин таныштым. Фильмның эчтәлеге ул бик кызык һәм әлбәттә, ул шундый уйлаучан, фәлсәфи фикерләр белән бәйле. Бу әлбәттә, иң беренчедән Раушан абый, сезнең өлешегез. Һәм бу фильмны мин ышанып калам, без аны һәм безнең тамашачылар аны бу ел бәлки икенче елда күрерләр һәм ул бу проект бик уңышлы булачак дип ышанып калам. Рәхмәт. Дамир Данилович, һәм безнең ике телле пресс-конференция, шуңа күрә кыскача гына рус телендә дә бераз гына әйтсәгез иде. Добрый день, уважаемые участники пресс-конференции. Этот год он достаточно серьезный и богат как на международные события, так и на события в сфере кинематографии. В этом году мы празднуем столетие татар-кино. История кинематографии Татарстана, она имеет богатую историю, богатые корни. Хочется отметить, что в последние годы татарское кино, фильмы, снятые татарскими режиссерами, с татарскими актерами, выходят на федеральную площадку. Это действительно так. Не всегда
да, при прямой, может быть, поддержке Министерства культуры, но то, что данная тенденция, она есть, и то, что люди со своей инициативой пытаются что-то сделать и делают замечательные проекты, это на самом деле очень важно, и тема именно сегодняшней конференции — это проект, который появился благодаря инициативным людям, замечательному нашему писателю, члену Союза писателей, замечательному режиссеру. Был снят тизер. Синопсис фильма действительно он очень интересный, он перекликается, имеет такие философские корни, философское содержание, интересное и, я думаю, актуальное на сегодняшний день. И уверен, не уверен, а надеюсь, что данный проект он будет интересен нашему зрителю. Где-то в содержании я увидел и смыслы, которые связаны и с семьей, и с содержанием наших мыслей. Я думаю, участники пресс-конференции более подробно еще расскажут об этом. Но действительно, мне кажется, проект этот очень интересный. Министерство культуры Республики Татарстан со своей стороны всю возможную поддержку по реализации данного проекта окажет. И хочется верить, что данный проект будет успешным. Спасибо вам большое. Спасибо. И прежде чем передать слово другим спикерам, давайте посмотрим тизер. Сездә яман шир, көннәрегез санаулы. Аларга барысына да бала кирәк. Синең балаң исән ич? Егетләргә ярдәм машинасын җибәрә алабызмы? Мин кул куйдым. Барыбер артист барча. Бұл қысқаша ғана болды. Рахмет. Раушан абый, фильмнің сценарий негізінде нәрсе ята, һәм оның өзенчәлеге, уникаллеге нәрседе. Өзенчәлеге монда биографик дип тә монда өлеше дип тә әйтергә була. Ни өчен дигәндә, никене бит мин күптән беләм. Минем укучым, миндә укыды ул. Инде әлбәттә безнең институтта укыды. Һәм үзенчәлекле, ул укыганда ук инде үзенчәлекле иде. Шуннан соң ул миңа үзенең менә тарихын, тормышын сөйләде дә. Менә минем күңелемдә бу татар хатынының шундый үзенчәлеге тормышта бөтен авырлыкларга, бөтен тормыш авырлыкларына карамыйча үзенең максатына
ирешүе, жеңеп чыгуу турында менә шундый сценарий язасы килде. Әлбәттә инде монда аны ул гына түгел, бу бит инде әдәби әсәр, анда инде башка төрле тормыштагы бөтен вакыйгалар да керде. Ләкин менә үзенчәлеге шунда аның күперләр янганда. Күперләр, әгәр дә күперләр дип әйткәндә, безнең күз алдыбызга таш күпер, агач күпер анда, шуннан соң ниләр килә, тимер күперләр туры килә. Ләкин минем әйтәсе килә, бу безнең үзебезнең күңелебездәге, җаныбыздагы күперләр турында бара. Без һәр вакытта күпер салабыз. Мөнәсәбәтләр белән дә, кеше белән мөнәсәбәткә кергәндә дә, аралашканда да безнең һәрберебездә күпер салабыз без. Аннан соң ул күперне кайбер вакытта дурфа булып җимерәбез, яндырабыз. Я ул күпердә уртасында турабыз, ул күпернең язмыш күперләре бар, тормыш күперләре бар. Менә шуларны без менә шул күперләр турында сөйләшәсебез килә. Кешенең җаны, тәне, аның эчендәге кичерешләре барсы да бәйле. Һәм менә без ул күперләрне әлбәттә менә тормышта, язмышта ничектер менә шулай туры килә. Без әлбәттә бөтен үзебезнең тормышта булган бөтен вакыйгаларны, әгәр дә инде ялгышларны язмышка күчерәбез. Ләкин бер нәрсә бар, без ул ялгышларны аңлап, без яңадан күпер салырга мөмкинчелегебез бар. Без аңа хаклы дигән монда шул идеяны алга сөрәсем килә минем. Шул. Демәк, дөрес аңлаган булсам, Ника сезнең укучыгыз. Әйе. Аңлашылды, рәхмәт. Алайса, режиссерга сүз бирергә вакыт, Ника, гомумән кино кайчан чыга? Аның хронометражы нинди булачак, төп рольләрдә кемнәр төшерә, менә шуларның һәммәсе хакында сөйләп узсагыз иде. Хәерле иртә, зур рәхмәт килгәнегез өчен. Фильм, Алла теләсә, 25 елда барлык кешегә күрсәтә алачакбыз дип өметләнеп калабыз, бөтен кинотеатрларда дип. Хронометраж сәгать ярым һәм дә инде 2 сәгатьлек фильм булыр дип өметләнәбез. Чөнки аның эчтәлеге бик төпле, бик тирәнле һәм дә инде әзрәк вакыт җитмәс дип уйлыйбыз инде. Һәм дә инде нишләп тулы фильм, нишләп ул сериал түгел, нишләп ул кыска метрлы фильм түгел. Чөнки минем тормышым инде 32 яшь була миңа, ул да бит инде олы хәтлегем бер кисәк тормышның, һәм дә аны ничектер 20 минутка сыйдырып бетереп булмый, булай теге сөйләшеп утырган вакытта да. Шуңа күрә без менә Раушан абый белән сөйләшкәндә безгә 7 сәгать вакыт кирәк булды минем тормышымны сөйләргә. Һәм дә ул 7 сәгатьне 2 сәгатькә сыйдырып бетерсәк, ул бик зур күренеш булыр дип уйлыйм. Төп рольләрдә мин төшәм, чөнки без озак уйладык кемне төп рольгә алырга, хатын-кызны күрсәтер өчен. Минем тормышымны миннән башка беркем дә алай тирән итеп күрсәтә алмас, ышандырып дип уйладык та инде. Раушан абый, әйдә үзең уйна әле, Ника дип мине ничектер уговорить итте. Чыннан әйткәндә, ул авыр роль. Но аңа да карамастан, минем профессиональ образованием да бар, мин актриса, театральный факультет тәмамладым университет культурада. Шуңа күрә китереп чыгарырбыз дип өметләнәм. Һәм дә безнең төп рольләрдә яшь кенә бала уйный, 4 айлык. Алмаз Галимзянов исемле актерның баласы ул нонсенс дигәндә татар киносында уникаль момент, алай балачаганы төшергән кеше булмады әле моңарча. Шуның өчен без бик горурланабыз. Ул бик яхшы справился со своей ролью. Һәм дә инде ул Алмаз да үзе күп танылган киноларда төшкән актер. Аны халык бик ярата һәм дә инде безнең проектта үзен күрсәтер дип өметләнәбез. Һәм безнең кинода бик күп кенә ведущийлар танылган уйнаячаклар, әмма дә ләкин профессиональ актерлар юк.
татар телен белгән рус актерлары бар. Сейдәш исемле егет. Ул рус театрында хезмәт итә, татар телен белә. Әмма дә ләкин теге татар театрлардан профессиональ актерлар юк безнең кинода. Ни өчен? Чөнки безнең кино ул русча әйтмешли нужно пережить. И мы, в свою очередь, играем глазами, даже не играем, а живем в кадре. Если вы обратили внимание, в тизере у нас есть немые роли, как мы говорим, но у нас нет проходящих второстепенных ролей. У нас каждая роль главная. И в связи с этим мы приняли такое решение, что нам нужны люди, которые будут проживать. И когда к нам на кастинг пришло порядка 600 человек, для нас это было приятное удивление, 70-80% из которых это были русскоговорящие, русскоязычные люди, выучили отрывки на татарском языке и очень хорошо себя проявили, и тем самым мы убедились в очередной раз, что татарская культура, она интересна как молодому поколению, так и старшему, так как у нас в кастинге приняли участие люди от 3 лет до 80. И действительно, они стараются, мы ставим им речь, мы занимаемся, и для нас приятная неожиданность, что мы можем с ними общаться без акцента, и они, я думаю, справятся на 100%, нежели театральные актеры, потому что театр и кино — это все-таки разнополюсные понятия. Я сама работала и в театре, у меня есть опыт съемок в кино, и это совершенно два разных понятия и два разных мира. Поэтому у нас вот такой путь, который мы избрали. Естественно, не могу не задать вопрос про бюджет фильма. Бюджет фильма на сегодняшний день он нулевой. Безнең Сейдәш исемле актерыбыз әйтмешли, кем күргән, бер тиен акчасыз тизер төшерәләр. Безнең килеп чыкты, 2 көндә төшердек, 2 көндә монтаж ясадык, бер камерага. Алланың рәхмәте яусын безнең партнерларга, кем безгә костюмнар белән ярдәм итте, кем безгә макияж ясады, гримерларыбызга, стилистларыбызга зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Һәм дә инде ышанып калабыз, Дамир Данилович әйтмешли, Татарстан безне калдырмас дип, алдагы көндә безгә булышырлар, һәм дә инде бу киноның нигезе бар, һәм дә үсеше булачак. Без бергә генә без булдырабыз дигәндәй, ышанып калабыз, Татарстаныбыз безгә ярдәм итер дип. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Уважаемые коллеги, давайте перейдем к вашим вопросам. Или их вообще нет? Да, пожалуйста. Хәерле көн. Инсаф Галудинов, Бизнес онлайн. Дамир Данилович, сезгә сорау. Менә Тат киноның 100 еллыгына 100 еллыгы уңайдан мәдәният культура Министерство культурадан прям сада тагын өстәмә мероприятиелар көтеп буламы бу елда? Һәм икенче сорауым минем бәйле менә бүген сөйләшкән кино турында гына түгел, ә менә күләмендә в целом дигәндәй менә безнең күп кенә Казанда да, Татарстанда да күп кенә театрлар эшләп тора. Театр өлкәсе бик уңышлы дип әйтсәк тә була. Әмма дә ләкин менә кино турында сөйләшә башлаганда безнең менә шундый әз генә авырлыклар барлыкка килә дип әйтсәк тә була инде. Менә сез ничек уйлыйсыз, ул нәрсә белән бәйле? Һәм ничек ул проблеманы үзара решить итеп, җайлап чыгып булыр микән? Менә Тат киноның 100 еллыгы уңайыннан дип әйтик. Бик зур рәхмәт сорау буенча. Иң беренче сорауның беренче өлеше чаралар белән бәйле. Безнең, сез беләсез, март аенда зур чара үтте филармонияда. Һәм сентябрь аенда халыкара форум булачак, һәм әлбәттә быел безнең төрле илләрдә кино көннәре булачак. Алар арасыннан Кыргызстанда, июнь аенда Малайзиядә, һәм әлбәттә Египетта ноябрь аенда, һәм әлбәттә шул фестивальнең 20 еллыгы Алтын минбар дип яңа аталган фестиваль, ул инде шул 2нче ярты еллыкта иң зур чаралардан ул булачак дип уйлыйм. Икенче сорау буенча, минем фикерем буенча, менә
Хөкүмәт ягыннан нинди дә ярдәм булса да ул бик мөһим һәм шул ук вакытта безнең яшь шундый талантлы, сәләтле режиссерлардан, язучылардан инициатива булса, ул әлбәттә кинематография үсешендә иң төп, мин уйлыйм, роль уйнашак. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт, Гөлзар. Татаринформ. Хәерле Татаринформ, Гөлзия Ибраһимова. Менә сез әйттегез, бюджет 0 дидегез, әйме? Ә сез менә финанслар сорап, кайдыр мөрәҗәгать иттегезме яки ниндидер грантларда катнашмадыгызмы? Зур рәхмәт соравыгызга. Грантларга без быелга соңга калдык, кызганычка каршы, һәм дә инде безгә бик зур ярдәм ясады Җавдат Мидхатович Минахметов. Ул безгә үзенең территориясын биреп, шунда тизер төшерергә мөмкинчелек бирде. Һәм дә инде без аңа бик зур рәхмәтлебез. 2 көн буе без шунда кайтмыйча 25 актер белән төшердек. Барлык локациялар безгә туры килде, һәм дә инде безгә әллә кая йөрисебез дә булмады. Шунда килеп ярты фильмны төшердек дип дә әйтәсе була инде. Бүгенге көнгә без өметләнеп калабыз предприятиеларның ярдәменә, спонсорларга, кемнең безгә ярдәм итәсе килә, кем татар киносына ышана, кемнең күрәсе килә ул киноны, без барысын да матур иттереп каршы алып сөйләшергә әзербез. Ул киноның ничә проценты эшләнелгән инде? Күпме өлеше ул төшерелеп беткәнме? Хәзер аны монтажлыйсы калган дип аңлыйсым. Аның төшерүе башланачак ала берсә июньдә, әле менә без тизер төшердек, чөнки безнең менә баштагы уйларыбыз, фикеребез, картинкаларыбыз, безнең творческий кешеләр бар, бер нидер күрәбез, ниндидер дөньяны, теге киноны уже төшерелгән кебек иттереп, менә безнең спонсорлар, партнерлар, халык нәрсә без күрсәтергә теләгәнебезне күрсәтер өчен тизер төшердек тә, шуңа күрә хәзер менә воочию дигәндәй күреп, чего мы хотим, без ала берсә төшерергә әзерләнәбез июньдә. Бүгенгә нәрсә әзер? Безнең сценарий әзер. Безнең 132 актер сайланып алынган. Һәм дә инде эш бара полным ходом. Актерлар буенча менә сез аларны профессиональ түгел, гади актерлар кешеләр дип аңладым инде, әйме? Аларны кайлардан җыйдыгыз? Ул авыл кешеләрме, шәһәр кешеләреме? Анда төрле кешеләр бар, төрле шәһәрләрдән килгән кешеләр дә бар, башкортлар да бар, удмуртлар да бар, бик күп төрле кешеләр бар. Безгә иностранецлар да килделәр. Ну, мәдә ләкин аларны кызганычка каршы ала алмадык, чөнки аларның татар телләре гомумән юк, һәм дә инде алар белән заниматься итсәң дә авыррак булыр дип. Һәм дә алдагы проектларга без аларны, естественно, будем иметь в виду. Еще был вопрос. Халил Шамиль, Татаринформ. Я правильно понял, судя по презентации Тигра, что это фильм о сложной женской доле, судьбе. Я вот как мужчина хочу понять, такая какая-то идет дискриминация. Почему нет фильма о мужской доле? Может быть, это будет у вас продолжение после этого фильма, но поверьте, что мужская доля, она тоже нелегкая. Тем более в наше время сейчас. Я полностью с вами согласна. Можно я ответил, да? Да. Здесь и есть и мужская доля. Вот. Видно, мы там показали все, да. Но там, на самом деле, вот там, понимаете, мужчины там на своих местах. Там нету среднего пола оно. Там все, понимаете, мужчины то же самое проходят вот эту же стезю, да, жизненную. И поэтому там тоже, когда я уж не буду как бы рассказывать по сценарию, но и здесь, понимаете, они как бы и женщина, и мужчина, здесь они как бы, ну, камилләшкән затлар. Камилләшкән затлар, алар бер-берсенә туры киләләр, тәңгел киләләр. Ират та горур, хатын-кыз да горур. Менә ике горур, әйбәт, менә алар соңыннан башта әлбәттә ниндидер нәрсә булачак, ләкин шунысы бар, ике үзенә тиң кешене генә сойларга тиеш кеше. Берсе дә бер-берсен түбәнсетеп, әйбәт, бер-берсеннән өстен булып яшәргә тиеш түгел.
Беләсең, бер нәрсә бар, гаиләдә хөрмәт булырга тиеш. Мәхәббәт ул сама собой. Но хөрмәт булганда гына ул гаилә яшәячәк. Без бер-беребезне олыны олы итеп, кешене кеше итеп яшәргә тиешбез. Шул вакытта гына була. Менә бу шуның турында гаилә ниләре турында, про семейные ценности еще. И потом преемственность поколений, да? И потом вот, да, женская судьба. Ну, у нас много там, да, татар хатыны ниләр күрмәй, шуннан соң гәнизлар ниләр, анда күп безнең классика. Ну, әлбәттә, менә минем аны тагын кинода да күрсәтәсем килде, күрсәтәсебез килде, күрсәтәсем килде. Кинода да менә бу мәсьәләне күтәреп чыгасым килде. Равшан Мин теге, абый, әйе. менә сез әйттегез, татар хатыны ниләр күрми, бер атаклы галим татар хатыны ниләр генә күрсәтми ул дип әйткән. Шуңа күрә миңа калса, Шамил абый, ваша идея, она действительно имеет место быть для других режиссеров и сценаристов. Взять в качестве основы про Надеюсь, тяжелую ваш вопрос будет татарскую долю. услышан. Осталось найти деньги только, да? И мужчину такого с несчастной судьбой. Микрофон. Шамил, беләсеңме, мин теге ират буларак, минем һәр вакытта ним бар, бу безнең татар классикасында нидер бар иде инде үземнең канәгатьсезлегем. Бер нәрсә бар, нидә, бу Галия Бануда, теге нидә, аннан соң Исмагыйль килә дә, тегендә алар белән шулай итеп менә шәлен алып, тегене кыйсытып китә дә, шуннан соң Хәлил килә. Шуннан соң мин ди, әтиемнәр ди, безне ди алмакый булмас микән, безне мине ди аларга бирмәс микән ди, ничә нәрсә ди. Шуннан соң ди шулай итеп сорый инде. Шуннан соң шунда Хәлил нишлибез соң ди. Ират хатын-кыздан нишлибез соң дип сорый. Хатын-кыз аңардан башта сорый, нишлибез ди. Аннан соң Ират тагын сорый, нишлибез дип. Менә ул нәрсә, менә бу кинода ул нәрсә юк. Ират нишлибез дип сорамый. Ират үз урынында, хатын-кыз үз урынында. Беләсезме? Анда менә безнең татар классикасын ниләр ирләр ясалар да, әзрәк син дөрес әйтәсең, дискриминация бар инде чак кына. Иратларны әзрәк мискенрәк итеп күрсәтәләр. Ну менә менә безнең бу кинода алай булмаячак. Безнең бөтенләй икенче төрле булачак. Булар икесе дә ниләр тәңгелләр. Да, разрешите дополнить. Во-первых, большое спасибо вам за такой чудесный вопрос. Действительно, есть уже запрос, открою вам завесу тайны, есть запрос о мужской сложной доле. Нам предложили снять, и мы согласились, и мы как бы обсудили этот момент именно про мужскую судьбу, где все нелегко, вне зависимости от социального статуса, вне зависимости от успехов каких-то жизненных. Мужчины также переживают, но зачастую они держат это в себе. И вот в этом фильме мы также упомянули сложную мужскую судьбу, где мужчина не имеет права показывать слабость, потому что среди татар есть такое понятие, как мужчины не плачут. Мужчины действительно, они терпят, они идут на перипетии судьбы, невзирая на что, вопреки всему, только потому что они главы семьи. И здесь мужчины и женщины, они как-то наравне, но при этом они умеют договариваться, поэтому и фильм называется «Когда горят мосты». Мосты между людьми выстраивать тоже очень сложно. Сломать можно легко, все что угодно, а вот построить это нужно уметь анализировать, уметь коммуницировать, находить какой-то компромисс и выходить на открытый диалог. За идею большое спасибо. Я думаю, что в ближайшем будущем будет второй проект о мужской доле. Главный герой есть. Идея, конечно, не нова, то, что там по поводу мужской доли. Я хотел по презентации по съемкам, то, что я увидел. Ну, заметно, потому что одной камеры снято, потому что когда одной камеры снимается, я как оператор рассуждаю, то хочется объять необъятное, но это смешно, когда он, понятно, что там на мосту, вот, где целуюсь, потом неожиданно птичьего полета, это все при монтаже, конечно, можно себе исправить. Я к чему, собственно, вел, мысль потерял. Вопрос был съемка. Это такое вот все равно, то, что я видел, немного клиповое такое восприятие, и мне казалось, что вот героиня должна запеть. Вот то, что я сейчас увидел. И будьте добры, вот просьба, уходите от этой клиповости. Не увлекайтесь вот этой игрой камеры, вот повсюду, везде следит там за героиней, идет за героиней, там еще что-то. Это лишнее. Это вот такой мусор, который, он уже надоел, по большому счету. Что-то надо вот смотреть классику, итальянское кино есть. Ну, масса же. В интернете можно видеть, посмотреть. И
Даже порой черно-белые моменты, и то они эффективнее в таких цветных, таких клубок. Хоть трагедия есть, но вот это ходы, они как-то проблем немного как-то размазывают. Ну, не так воспринимается уже. Трагично все. Спасибо большое за вашу подметку, замечание. Хотелось бы также процитировать классиков. Мы не волшебники, мы только учимся. Это мой первый полнометражный фильм. И да, у меня есть опыт съемок клипов. Вы правильно говорите, что у меня клиповое мышление. Возможно, это факт налицо, где обыватель видит и профессионал видит какие-то моменты. Да? Мы учтем ваши пожелания, естественно. Но хочу заметить, что мы не хотим опираться на зарубежных классиков, как вы сказали, посмотреть итальянское кино. Мы хотим показать нашу татарскую душу, так как мы видим, чтобы нас уже ставили в пример, чтобы нас не сравнивали ни с турками, ни с японцами, потому что сейчас зачастую мы перекупаем другие фильмы, переводим на татарский язык, и люди, ну, есть такое сленговое слово, залипают на эти фильмы. Мы хотим, чтобы на наши фильмы также залипали за границей и говорили: вау, татары снимают вот это, да, вот здесь вот прям видно, что это снимали татары. Возможно, клиповое мышление, оно у нас в крови, потому что татарская эстрада, потому что все яркое, броское, интересное, постоянно праздник в душе. Поэтому мы хотим показать татарскую душу, что, невзирая на трудности, мы всегда улыбаемся, мы сильные, смелые, амбициозные и очень талантливые. Вот это, наверное, самое важное, да, когда наши молодые режиссеры озвучивают такие мысли, озвучивают такие пожелания, и это дает уверенность, что все будет хорошо. Я просто хотел добавить к вопросу вот о Татаринформ, о бюджете. Бюджет, конечно, важное значение имеет, но лично мое мнение, что это все-таки не решающее значение. Качество продукта. У нас есть много в мире примеров, где высокобюджетные работы проваливаются, а если взять 5 самых популярных фильмов в мире, я вот не помню, в этой 5 есть фильм, который там с мизерным бюджетом. Все-таки важны идеи, сюжеты, содержание, и очень важно, что наша молодежь, наши режиссеры вот так вот хотят и стремятся делать что-то свое. Спасибо. Последнюю реплику можно? Меня немного смутила ваша фраза, то, что вы не волшебники, вы только учитесь. Вот у меня вот эта фраза, то, что вы только учитесь, пора выходить из учебы, надо уж становиться мастером. Я в том плане, что это мой первый полнометражный фильм, и у меня нет опыта съемок именно полного метра. Это просто рекламный был, да? Мы просто как бы, да, показали, как бы, да, оно, ну, не игровое. Нам надо было просто показать, что там может получиться, вот и все. А снимать-то мы все равно же, ну, по всем канонам, по всем законам кинематографии будем снимать. Ну, клиповый, да, ну, рекламный, но мы же для рекламы это сделали, чтобы показать работу, вот и все. Судить Для по кого тому, по показать? 3 минутам, ну, не знаю. Да. Для кого показать? Имеется в виду, вы сказали, нам надо было показать. Кому? Для кого? Показать именно партнерам, которые в будущем будут с нами сотрудничать, показать спонсорам, показать народу, что мы хотим, как мы видим и что будет в фильме. Тизер — это же некие обрывки, отрывки, реплики того, что будет в целом в фильме, чтобы не просто на наших словах люди фантазировали. У каждого же в голове своя картинка всплывает, у каждого свое мировосприятие, кто-то визуал, кто-то аудиал. А здесь мы показали и аудиальную дорожку, да, с саундтреком, и показали непосредственно картинку, что мы хотим видеть. И, естественно, мы рады съемочной команде, операторской группе. Если кто-то захочет влиться в нашу команду, мы только открыты для сотрудничества. И если у них есть свое профессиональное видение, и они готовы привлечь свои человеческие ресурсы, мы будем только рады. Мы открыты для всех, для творчества, и мы готовы творить. Фәғилә Шакирова, YouTube-блогер. Менә мин сезне тыңладым һәм сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки мин үзем дә YouTube-та бер кечкенә телефон белән башладым һәм бүгенге көндә минем 85,000 язылучым бар һәм мин бер телефон белән, 10-нчы iPhone белән төшерәм шундый зур тапшырулар. Менә мин сезне тыңлыйм һәм сезгә теләк әйтәсем килә. Менә мин дә спонсорлар эзләп карадым, язып та карадым. Бер кем дә миңа акча биргән җыенмады, хәтта күп кенә менә кино төшерүчеләр, анда тапшыру төшүләр, ниндидер акчалар алдылар. Ул акча беренче чиратта
язмакта түгел, мен сезнең күзегездән күрәм. Сезнең эшләргә теләгегез һәм сезнең шундый матур фикерләр белән һәм менә татар киносын алга җибәрү дигән өмет һәм хыяллар белән яшәвегез. Нәрсә әйтмәкче булам, менә бернинди дә критикага карамагыз, чөнки чыннан да тәнкыйтьләячәкләр, күп акчалы режиссерлар тәнкыйтьләячәкләр. Шуңа күрә үзегезгә менә сезне яклый торган яшьләрне үз яныгызда булдырыгыз һәм мин сезгә бары тик уңышлар теләп калам һәм әйтсәгез иде, бу киноны кайларда без карый алачакбыз һәм безне чакырыгыз, без әгәр дә кирәк икән сезгә рекламада бирәчәкбез. Зур рәхмәт, бик зурладыгыз, мен прям мурашки пошли, если честно. Чыннан әйткәндә, минем командама мин зур рәхмәтлемен, низкий поклон, чөнки алар төне буе йокламыйча минем белән элемтәдә ничә дә шалтыратма, ничә дә әйтмә, бөтәбезнең дә күзебез яна. Чынлап та безнең татар халкын күтәрәсебез килә, татар кинематографын күтәрәсебез килә. Безнең турыда менә татарлар реально булдыралар бит дип әйтерлек булсын. Чыннан да татар театрлары алар зур дәрәҗәдә аларны мендерделәр. Мин шуның белән бик горурланам. Нинди генә илгә барма, татар театры турында беләләр. Менә татар кинематографы турында әле андый сүзләр юк. Менә без первооткрыватели, революционерлар булсак иде, менә шул фикер белән яшибез без. Кая күрергә була ул киноларны? Алла бирсә, кинотеатрларда дип өметләнәбез инде, һәм дә инде интернетта зур презентация ясарга. Минем теләкләрем зур. Минем теләкләрем менә бүтән илләргә чыгарга, бүтән илләрдә безне күрсәтсеннәр, татарларны сурдык перевод беләнме, анда иностранный телләргә перевод беләнме. Шундый теләгем бар минем. Бүтән дөнья татарлар булдыра дигән сүз белән яшәсен. Һәм дә инде сез менә әйтеп киттегез, булачак критика, булачак хейт. Мин аңа әзер. Безнең менә логотипта анда акула. Сез күрдегез инде, менә минем шундый личный әйберләр сөйләп китәм инде. Кастинг вакытында минем 5 көн эчендә 3 акыл тешем чыкты. Үле яздым авыртуынан. И шунда миңа команда син безнең акула диде. Күпме генә теше төшмәсен акулның, аның бары үсәчәк. Мин инде 10 ел буе татар эстрадасында хезмәт иттем. Һәм дә инде мин Винокур театр пародиясында хезмәт иттем. Һәм дә инде мин хейт нәрсә икәнен беләм, не понаслышке. Мин аңа әзер, мин аны көтәм, чөнки һәрбер фикер ул ниндидер үсеш. Менә без күрмәгән әйберне кеше әйтә икән, андый кешегә мин зур рәхмәт әйтеп кулын кысырмын. Чөнки алар без күрмәгән әйберне теневые стороны подсвечивают, и без аны исправлять итеп, яңа дәрәҗәгә чыгып, зур уңышларга ирешербез дип өметләмәм. Безнең соңгы сорау, чөнки вакыт чыгып бара. Я фрагменты. Музыка какая положена у вас в основу фильма? Рахмет. Музыка положена моя. Я написала этот саундтрек. Да, это полная песня. Сейчас мы меняем текст на подходящий под как раз-таки наш фильм. Я сама пишу песни, я сама пишу музыку. Я с 5 лет занимаюсь непосредственно композиторским искусством. Вначале, конечно, это было такое детское какое-то творчество, а постепенно уже росло во что-то большее. Я сама виолончелистка, 11 лет играла на виолончели, играла в оркестре, у меня абсолютный слух, поэтому для меня это вообще очень большой проект, и с разных сторон я знаю, что меня будут под лупой рассматривать, потому что и актриса я, и режиссер я, и продюсер этого фильма я, и саунд-продюсер, и все это делаю я, это как вот в комедии, да, кто я, везде я. И для меня это большое испытание, это очень сложно, но мы же хотим показать, что татарская женщина может преодолеть все, если у нее есть цель и большая мечта. Со словами «татарская женщина может все». Песни, наверное, я могу все сама. Біз шуның белән бүгенге матбугат очрашуын тәмамлыйбыз. Командаға уңышлар һәм яңадан фильмның инде чыкканын көтәбез дигән шундый теләктә калабыз. Хәерле имин көннәр барчагызга да сау булыгыз. Зур рәхмәт.